بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. 10 февраль баш қаланың Конгресс-холл бинаһында 2020 елда хажыларга сәфәр оештыру буенча хаж кәңәшмәһе узды. Изге Мәккәгә гыйбадәт кылу өчен бүленгән квоталарда тарату эше Өфөлә Башкортстан мусулмандары диния назарат тарафынан быел тәүге тапкыр үткәрелде. Башкортстан мусулмандары арасыннан хажга баручылар елдан-ел арта. Был куанычлы әлбәттә, әмма үткән елларда кайһы бер кардәшләребез изге сәфәргә сыга алмаган иде. Быел тәүге тапкыр хажга бару квоталарын бүлеү баш калабыз Өфөлә узгарыла. Һәм без, әлбәттә, быелгы елда кардәшләребезгә уңай шарттар тудырылыр дигән өметтә калабыз. Тик шуны кызганыс, кешенең ниндәй дин тотып яшәве берниндәй дә дәүләт кагыйдәләрендә теркәлмәй. Мусулманнарның тәвәл ханы билдәһез булу сәбәпле изге сәфәргә квоталар етәрлек я йетмәй дип анык кына әйтеп булмай. Үткән ел Башкортстандан төрле тур фирмалар аша якынса 900 мусулман хажга барды. Быел буласак хаҗиларга Башкортстан мусулмандары диния назараты аша тәүге тапкыр 700 квота бүленде. Федерация Советы рәисе урынбасары Россия хөкүмәтенең хаж эшләре буенча вәкиле Ильяс Умаханов әйтүенчә, оператор булып диния назараты сыгыш яһай. На этом этапе эта работа будет организована совместно с Советом муфтиев России с последующим передачей всего комплекса полномочий непосредственно Духовного управления мусульман Башкортостана. Кәңәшмә барышында хаж кылырга теләүчеләрне мутлашучылардан аралау мәсьәләһе лә күтәрелде. Үткән елларда изге нияттеренә ирешә алмаган мусулмандарга ярдәм итү өчен эске резервтарда эзләү дәвам итә. Ысынлап та ул безнең өчен бик әһәмиятле сара, безнең республика өчен әһәмиятле сара, чөнки Башкортстан диния назаратының үзенең аерым квотаһы булачак һәм уның өстен албетте зур ответственность уның өчен, чөнки башынан алып алагына тиклем ул процессты бөтенендә үткәрергә тиешле булачак һәм әлбәттә бында без дә ярдәм итәсәк. На этом совещании поднимались разные вопросы, в том числе, конечно же, и вопрос обманутых паломников, которые, к сожалению, большим количеством не смогли выехать из Республики Башкортостан. И мы призываем в первую очередь всех мусульман обращаться только в официальные структуры, не поддаваться на провокации различных рекламных акций турагентов, у которых нет прав и возможности заниматься. Пускай обращаются в официальное духовное управление через мечети, через мусульманские общины, и они рекомендуют и говорят официально, через кого ехать. Башкортстан мусулмандары диния назараты рәисе Айнур Биргалин фикеренчә, төбәккә квоталар бүленү менән бәйле хаж оештыручылар бадары намысһыз тур операторлардан арынасак, изге урынга гыйбадәт кылучыларны озату менән рәсми фирма шөгыльләнәсәк. Диния назаратының яшәү тарихында беренче тапкыр айрым квота бүленде. Был неме аңлата? Тимәк, ошо көндән диния назаратының үзенең тур операторы бар. Без беләбез, хаҗга тик диния назараттары гына ебәрелә. Дини үзәкләштерелгән дини оешмалар гына хаҗ менән шөгыльләнә ала. Был яңа закон буенча һәм дә диния назаратының үзенең мусафир тур дигән тур операторы барлыкка килә. Тимәк, безнең ошо тур операторның ошо сәфәрдә хаҗ сәфәрен тормышка ашыру мөмкинлекләре килеп чыга. Квоталар нимә дип аңлатыр кирәк? Ул ябай тел менән ул виза. Ябай виза. Әмма ләкин бөтә теләгән кешеләр Сауд Гарәбстанына хаҗ көндәрендә бара алмайлар. Чөнки бөтенләй рөхсәт иткәндә унда кеше тулырны беркемдә гыйммәтне. Ошо көндәргә махсус квоталарына бүленә. Шу квоталар булга исәбе менән кеше керә ала инде. Без диния назараты кебек, яки мин мөфти буларак ошо яшәгән ердә, ошо мусулманнарның хаҗ гыйбадәтенә җаваплы. Иншалла идеаль рәвештә ул Өфөнең аэропортынан утырып самолетка матур итеп сыгып киткәннәр, матур итеп хаҗды башкаргандар, унда ла матур итеп гостиницалар
хуртымга алып, оештырып, матур итеп кире йөрүтеп алып кайтарга. Айнур хәзрәт, был үзгәреш, был яңалык хаҗиларның хаж кылу сәфәренең хакына үзгәреш индерәсәкме? Ул кунакхананың хакына карай. Бу бит умыр, кемдеңдер кунакханаһы осыдрак, кемдекедер кыйммәтрәк. Әлбәттә, бу плюс-минус ниндидер акса талап итәсәк. Әмма ләкин безнең фикер буенча, безнең ниятебез буенча, уны оптималь рәвештә эшләргә. Чөнки нык осыл итән кешеләрнең яшәвенә тәэсир итә, кире тәэсир итә. Нык кыйммәт итән кешеләрнең кесәенә тәэсир итә. Ул булырга тиеш уртасы, хаклы уртасы булырга тиеш. Килһен дә комфорт рәвештә хаҗын кылып, дөньяны күреп, кире туган Башкортстанга кайтырлык булган. Менә хәзер ниятләп куйгандар, кемгә мөрәҗәгать итә алалар, касанга тиклем заявкалар бирә алалар? Бүген әйттеләр, 20 апрельгә тиклем беренче списокты юллатырга тиештер, әмма ләкин буны хаҗга тиклем, хаҗ көндәренә тиклем 20 ничәнче июльгә тиклем итләмәм язып алган. Буны катгый рәвештә теркәп куярга тиештер, һәм дә без ул списоктарны бирергә тиешбез. 20 апрель, бана дигән һүз өлгертеп буламы һәм кеше мәгълүматлы булыр Майга микән? дип күрсәтдек. Беренче майга күрсәтдек 20 апрельдә. Моны калды инде безнең февраль, март, апрель 2 ай ярым өлгерү кирәк инде. Тур фирма хакында кем буласак, ышаныслымы? Турфирмабыз безнең 100%лы уның учредительләре дип әйтәйек, ул диния назараты шәхси кешеләр түгел, был безнең диния назаратның турфирмаһы, уның итәкчесе безнең Кинес Агитулы Ускилдин, уның без беләбез республика эсендәге туризм белән һәм тышкы туризм белән шөгыльләнә. Кешенең тәҗрибәһе бар һәм без беләбез бunda был бер кешенең генә яуаплылыгы түгел, был безнең бөтен республиканың яуаплылыгы һәм дә халыкка мөрәҗәгать итәргә, буга карага үзебезнең хаҗ операторы дип, үзебезнең халыктың бер байлыгы, мөмкинчелеге дип. Хаж кылу динебездәге 5 төп терәктең береһе. Мөмкинчелекләре килеп сыгып, изге юлга ниятләрен барлаусылар Раббыһының олы бүләген алды дигән һүз. Киләсәктә республика мөселманнарына хәерле юлдар асылып кына торган иншаалла.